Бөтәрәсәй халык исәбен алууда ил халкының 90%-тан ашуы катнашкан. Башкортстан мөһим кампания барышында әүдем катнашучысы төбәктәр рәтендә. Был хакта Росстат федераль дәүләт статистика хезмәте башлыгы Павел Мальков белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы икътисад фәннәре докторы, Башкортстан Республикаһы Мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгеров. Һаумыгыз. Азат Вазирович, бuna шундай хандар килтерделәр, шундай мәгълүмат килтерделәр. Башкортстан лидер төбәктәр рәтендә, ягъни исәптә катнашу буенча был нимә турында һөйләй? Был мөһим кампанияга әзерлек югары кимәлдә булдымы, әллә безнең халыктың шундай сәяси һәм иҗтимагый яктан әүдемлеге турындамы? Әлбәттә, был факторлар бар дип әйтәм килә. Ошо халыкты исәбен алу күсергәнгә күрә берничә тапкыр күсергәннәрен без беләбез бит инде. 2020 елда үтәргә тиеш. Әлбәттә, һәм ошо күсерүләр минеңсә ошо халыкты исәбен алу әзерлек эшләрен югары кимәлдә оештырылуын күрһәтә дип мин әйтер идем. Һәм әлбәттә безнең Башкортстан халкыбызның шундай сараларга югары яуаплылык белән килүен күрһәтеп тора дип әйтер идем мин. Һәм беренче тапкыр күсерелә килү белән ул шул мөһим кампанияга интектор игътибар дәяле итте һәм акчылар. Әлбәттә. Бuna ханлы технологияларда кулланылган тәүге янисәп ул безнең илдә. Бuna был интектор үзенең ролен уйнады микән? Әлбәттә, минем уйлавым буенча ошо әлеге халыкты исәбен алу йомгактарын без алһак, минеңсә халыктың ханын ошо йомгактар күбрәк итеп күрһәтер дип мин көтәм. Ошо рәсми статистика менән без сагыштыра башлагак, минеңсә ошо халыктың ханы күбрәк дип мин көтәр идем. Чөнки бында ошо фактор, ошо ханлы кампания итеп үткәрүе, белүбез буенча ошо дәүләт хезмәттәре сайты аша һәм ошо планшеттар аша халыкты исәбен алу ентеклерәк итеп үткәрелүен күрһәтә минеңсә. Һәм яшьләр арасында популярлырактыр мөгаен был алым, шулай бит. Әлбәттә, шундый мөмкинлекләр ошо дәүләт хезмәттәре ошо портал аша яшьләр күбрәк куллана дип әйтергә була. Минеңсә, якынса 80% ошо кулланучылар арасында яшьләр дип әйтер идем мин. Бuna был янисәптең тәүге һөҗүмтәләре ниндидер тәүге хандар ул быел декабрь аенда ук әйтелә, башлай дип көтелә. Һәм бuna ошо хандар нимә турында һөйләр? Бuna был янисәптәге анкета һорауларына килгәндә улар ничек төзелгән? Улар әлбәттә бик ентекләп төзелә дип әйтер идем. Чөнки бында без ике фактор күз алдына алырга тиешбез. Беренчедән, ошо халыкты исәбен алу 10 елга бер генә тапкыр үткәрүен беләбез бит инде. Һәм беренче фактор ул ошо һораулар әлегә тиклем килгән халыкты исәбен алу менән процесслары менән тура килергә тиеш. Һәм ошо һораулар бик үзгәрергә тиеш түгел. Ягъни шул һораулар калай инде. Икенче фактор ошо әлеге заманса ошо процессларга яраклашкан һораулар әлбәттә барлыкка килергә тиеш. Һәм бүген без белүбез буенча ошо һораулар 33 һорауга килде дип әйтергә була. Ягъни яңа һораулар да бар быел. Әлбәттә, ошо яңа һораулар арасында бик мөһим шундай аспект дип әйтер идем, ул мигранттар турында һораулар. Ничек без уларны да исәпләйбез? Бында әйтер идем, ошо мигранттарны исәпкә алу бик мөһим, чөнки хәзер безнең мәсәлән әйтер идем, Башкортстанда шундый икътисади куәте артып бара дип әйтер идем, бик күп төзелешләр алып барылына һәм ошо төзелешкә әлбәттә бик күп кенә төзүчеләр килә дип әйтер идем. Һәм улар безнең өчен мигрант булып тора һәм без уларны әлбәттә исәпкә алырга тиешбез.
Һәм бына шундай караш та бар халык арасында безнең туралы булган бөтен мәгълүматты йыйып аласактар һәм шуның буенча идара итәсәктәр дигән. Бына бу караш дөресме? Ул һәр кеше турында мәгълүмат йыймы, әллә җәмгыятьнең гомумән тулаем шундай мәгълүмат йыймы булган исәп? Әлбәттә, бу караш дөрес түгел. Ошо мәгълүматлар, ошо һораудар, улар бер ниндәй дә исем, фамилияга, Шәхескә карамайды. шәхескә карап бармайлар һәм әлбәттә уларны дөйемләштерү өчен генә йыялар дип мин әйтер идем. Дәүләт кимәлендә һәм Башкортстан кимәлендә әлбәттә. Бына анкеталагы һорауҙарға килгәндә, агентлекләргә ниндәй һорауҙар республикала һәм гомумән Рәсәйдә мәгарифте үстерү өчен мөһим дип уйлайһығыҙ? Улар барыһы мөһим дип әйтер идем. Чөнки ошо халыкты исәбен алу процессы ул халыктың төрле яшьтәге төркемдәрен күз алдына килтерә дип әйтер идем. Һәм әлбәттә без бында балалар ханын белергә тиешбез, балалар баксаларын төзер өчен әлбәттә без бында яшьтәр ханын белергә тиешбез, улар өчен урта һөнәри учрежденияләрен булдырыр өчен һәм вуздарды булдырыр өчен әлбәттә без өлкән яшьтәге төркемдәрне күз алдына алырга тиешбез, чөнки улар ниндәйдер социаль ярдәмгә мохтаҗ һәм ошо бюджеттың сыгымдарын планлаштыру өчен уларга ниндәй социаль ярдәм күрсәтергә без тиешбез белер өчен ошо безгә һөҗүмтәләре кирәк дип әйтер идем. Һәм бына югары белем торгандагы һорау кайһы бер өлкән яшьтәге кешеләрнең һорауын тудырды, проблема тудырды, чөнки онда улар күнеккән югары белем, урта белем дигән генә күрсәткечләр түгел, онда бакалавриат, магистратура, бына шуның мәнендә катмарлыктар тумасмы икән алыктан исәпләгән сакта? Минемчә, бик турга тиеш түгел, чөнки улар барыһы бүгенге көнгә туры килтерелгән һәм минемчә бу һораудар бик анык булып тора һәм ниндәйдер авырлыклар тудырырга тиеш түгелдер дип мин көтәм. Бына икътисади яктан караганда, ягъни фәптең һөҗүмтәләре ничек кулланыла? Бында бул һөҗүмтәләр бик мөһим дип әйтер идем. Мигранттар турында без әйтеп үттек, шулай бит. Әлбәттә, беренчедән әйтер идем, нимәне, ошо мигранттарны без күз алдына алганда, без әлбәттә ошо халыкты исәбен үткәргәс, күз алдына ала алабыз. Халык үзе яшәгән yerендә эшләйме, сит ергә барып эшләйме? Һәм ошыларда без вакыт усулыман эшләйме, туган yerендә эшләйме? Ошо күрше районда эшләйме дигәнне без белә алабыз. Һәм әлбәттә без белә алабыз, ошо халыктың яшәгән yerендә эш урыннары җитәме, юкмы, онда тагы эш урыннары булдырырга кирәкме, юкмы дигәндә без күз алдына ала алабыз. Һәм әлбәттә мин әйтеп китүем буенча без белә алабыз, нисә һәм кайһы yerдә безгә кирәк балалар баксалары, мәктәптәр, ошо урта һөнәри учрежденияләр һәм улар барыһы кешенең, халыктың яшәешенә бәйләнгән дип әйтергә була. Бына халыктың яшәешен яхшырту өчен бу мөһим кампаниялар һәм бу ничектер халык тарафынан ниндидер дөйем һүзләр һәм кабул ителә. Бына 2000 елларда, 2010 елларда үткән ЯНИСЕП-тың һөҗүмтәләре буенча кабул ителгән конкрет программаларны искә алып үтәйек әле. Безгә һәр кемгә файдаһы булган конкрет программалар. Әлбәттә, ошо халыкты исәбен алу һөҗүмтәләре буенча иң шундай зур проект дип әйтер идем, ул әсә капиталын кертелү. Ул беренчедән, икенчедән әйтер идем, ул программалар авыл табибы, авыл укытучыга, уларга хәзер акча бүленә дигәнде без беләбез бит инде. Һәм ошо проекттар, программалар халыкты исәбен алу һөҗүмтәләре буенча кабул ителде дип әйтергә була.
Бына милли проекттар бар, улар бик илдәге иң зур проекттардан санала. Бына уларның бүген тормышка ашырылу өчен төбәктәргә зур суммалар бүленә. Әлбәттә. Һәм бына ошо милли проекттар ярдәмендә республиканы үстерү өчен дә мөгаен файдаһы бардыр дигән исәп. Әлбәттә, һәрбер милли проект без белүебез буенча ул халыкка арналган, халыкка юнәлтелгән. Һәм без халыктың ханын, халыктың төрле яшьтәге төркемнәрен өйрәнһәк, һәм әлбәттә ошо проектларның, милли проектларның бюджет сыгымдарын без планлаштыра алыр идек дип әйтер идем мин. Ягъни, әгәр дә быгаса республикала, мәсәлән, 4 миллионда 100 мең самаха кешегә итепләнгән икән милли проекттар, һәм ниндидер калала яки авылда үсеш күзәтелә икән, сумманы арттыру мөмкин. Әлбәттә, улар һәрберсе халыкның ханына бәйләнгән дип әйтергә була. Бына шуның өстендә шундый республиканың әүдемлек күрһәтүе был сәяси кампанияла бик мөһим, шулай бит. Әлбәттә, мин бында әйтеп китәр идем тагы бер шундай аспект дип әйтер идем. Минеңсә, ошо халыкты исәбен алу безнең республикабызның куәтен артуына тура килүен без күрә алыр идек дип мин әйтер идем. Тураннан-тура бәйләнеш бар димәк. Әлбәттә, без белүебезчә, без хәзер 5нче урында ошо инвестицияларны ялеп итү буенча, без 1нче урында сәяси сәнәгать сәясәтен тормышка ашыру буенча, һәм ошолар барыгыла ошо кеше хан арттырыр дип мин бик ышанам һәм көтәм. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Мең рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла икътисад фәннәре докторы, Башкортстан Республика Мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгиров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.